Академия театрының әйдәп барушы актерларынан бірсі, Татарстанның атқазанған артисті Фәнис Жиһанша. Ассаламу алейкум, достым. Ва алейкум ассалам, қадірлі достарым. Галискар Камал театрында қабат премьера, 5000 теңге. Әсәрнең авторы драматург Аяз Гыйләҗевнең тууына 90 ел һәм спектакль махсус әлеге датаны истәтеп қойылган бер өбеше. Заманда Аязга әлеге сәр һәм җомга көн кич белән повесте өчен Тукай премиясенә дә лаекланган. Шуңа күрә без инде барыбыз да премьераны түземсезлек белән көтәбез. Тамашачыларыбызга бәлки әсәрнең иштәлеген кыскача гына төшереп үтәрбез. Бәлки әле укымаган кешеләр бардыр, бәлки кемдер инде оныткандыр. Сез миннән спойлер булуымны сорыйсыз инде. Чынлап та бу безнең юбилейга махсус әзерләнгән әсәребез. Менә инде сезон башланырга да өлгермәде. Инде 3нче премьерабыз табадан төшә. Килмешәк булса, икенчесе Миркәй белән Айсылу, һәм менә 3нчесе ул сезнең генә тамашачыларның гына түгел, инде безнең артистларның да көтеп алган премьерасы. Чөнки бу әсәр өстендә эш инде узган сезонда ук башланды. Һәм гомумән әйтергә кирәк, бу безнең театр өчен, гомумән татар театры өчен ниндидер яңа ысуллар белән чыга торган спектакль булачак, Алла бирсә. Үзегез белгәнчә шул ул драматик әсәр. Әсәрдә менә шушы пьеса калыпларына салып эшләнелгән. Анда персонажлар үзләре автор сүзендә әйтәләр. Шул вакытта автор сүзеннән чыгып, аларның кичерешләрен яисә диалогларны уйнап та алалар. Шул ук вакытта әле безнең тамашачыларыбыз өчен, бигрәк тә музыкаль тамашачыларыбыз өчен зур бүләк булачак. Әлеге әсәр музыкаль өзекләр язылды. Аерым һәрбер сахнаның үз темасы бар. Һәм шунда уйнаганнан соң артистлар, мәсәлән, авыл турында җыр һәм җыр башлыйлар. Суган турында җыр һәм җыр башлыйлар. Ялгышмасам, композитор Илмир Низамов. Бик дөрес ялгышмыйсыз. Илмир Низамов инде ул безнең театрда, миңа ялгышмасам 4нче шушы спектакльне эшли һәм музыкаль әсәрләре искиткеч, төрле жанрда, монда джаз стиле дә бар, шул ук фолк та бар, шул ук вакытта безнең татар милли көйләренә дә нигезләнеп язылган әсәрләр булачак. Шуңа күрә әйтәм, без үзебез дә, артистлар да бик түземсезләнеп көтәбез әлеге премьераны. Иншалла, исән-сау карарга күрергә насыйп булсын. Аяз Гыйләҗев бик тә тирән фикерле фәйләсүф язучы. Сез инде аның иҗатына беренче генә мөрәҗәгать итүегез түгел кебек шикелле. Чынлап та безнең театр тарихында аның әсәрләре беренчеләрдән булып, менә шушы пьесаларны ул безнең театр өчен яза башлады бит инде. Маршал Хәким улы Сәлимҗанов белән эшләгәндә, Рафкат Бикчантаев белән, һәм мин үзем беренчеләрдән булып аның яра, ул да менә повесть иде. Аны Мансур махсус менә шушы театр сәхнәсе өчен яракландырып язды. Ул Мансур Гыйләҗев. Һәм минем өчен бүгенге көндә дә ул яратып башкарылган рольләрнең берсе булып калды. Хәтерләсәгез, анда тамашачылар ахырдан инде мин чыккач кул чабалар иде. Чөнки ни өчен алар әти-әнисенең менә шушы пьеса буенча сугыштан кайтып та өйгә керергә кыенсынып йөргән, ата-анасы гына түгел, хәтта сөйгән кызы да танымаслык булып гарипләнгән, таныкта калып янган персонажны уйныйдым. Бүгенге көндә менә аның шушы драматик кичерешләре, аның менә шушы теге очрашу мизгелләре исемә төшкән саен үземдә чымырдап китәм. Бу шушы менә авторның ничек итеп нечкә кешенең психологик кичерешләрен үз аша уздырып язганы тасвирлау булып тора. Һәм ул әлбәттә инде без аны кабул итеп алгач, тамашачылар да аны рәхәтләнеп, Аллага шөкер дип карап утыралар. 5000 теңге спектакленә әйләнеп кайтсак, менә дистә еллар элек авыл тормышы турында язылган әсәр хәзерге шәһәр тамашачысына нинди фикер җиткерә алыр икән? Беләсезме, мин аны кичә чакырганнан соң уйлап утырдым, бу безнең әсәр нәрсә турында соң әле. Мин аерып әйтмәс идем. Бүгенге көндә авыл тамашачысы, шәһәр тамашачысы, гомумән Гөлназманда күрсәтелгән проблемалар ул татарларга гына хас түгел, ул теләсә кайсы милләттә була торган проблемалар миңа калса. Әсәрне укыган кешеләр беләләр, укымаганнар өчен әйтеп китә алам. Чөнки авылда ике гаилә, күрше, ярышалар. Берсе мотоцикл алып кайта, икенчесе люлькалы мотоцикл алып кайта, берсе сары Жигули алып кайта, икенчесе шул вакытта Чия төшендәге Москвич алып кайта, берсе шифонер ала, икенчесе ике тәрәзәле шкаф ала. Алар шул хәлле азартка кереп китеп ярышалар. Ну, бу әлбәттә әйбәт ярыш бер як караганда. Алар бит инде кыек юлда йөрмиләр, алар эшкә бара торалар. Барсы да акчаларын аракыга нигә исраф итмиләр. Менә шушы гаиләне байыту, берсе эш малай тапкан, икенчесендә малайлар саны әзрәк, аның буенча да ярышалар.
Һәм менә бүгенге көндә әлеге ярыш миңа калса авыл җирендә ул хәзер алай ук актуаль түгел кебек инде. Хәзер күбрәк шәһәр җиренә күчте кебек. Ләкин Аяз абыйның менә шушы алда әйтеп киткәнемчә кешелек психологиясе, ул бөтен милләткә дә хас булган ярыш, миндә генә булсын, мине кәйбәтрәк булсын, минем балам шулайрак булсын, минем йортым матурак булсын, яисә минем яулыгым шәбрәк ялтырап торсын, минем машинам ат шәйбәт булсын, ул бүгенге көндә бигрәк тә шәһәр психологиясенә яраклаштырылган һәм миңа калса ул бик популяр булыр дип уйлыйм. Шуңа да карамастан, әлеге әсәрдә безнең Раул Шәрәфиев, Найля Гараева, өлкән артистлардан, алар инде менә шушы авылның ак сакалы белән ак әбие образында да күренеп, тамашачыларыбызның күңеленә, бигрәк тә авыл тамашачысының күңеленә хуш килер дип уйлап калабыз. Сезнең персонаж? Минем персонаж бик кызык. Репетиция беткәч, монда синдә бармы дип сорыйлар. Программадан соң артистларда синдә уйныйсыңмы дип. Ул ахырда гына менә шушы Хәйретдин агай белән, Хәйретдин агай инде авылның бит инде аксакалы, аның нәсел җибе, менә бу ике ярышкан гаиләдә аның нәсел дәвамчылары булып чыгалар. Ахырда алар үзләре аңлап ялгышларын сөйләп бетермим инде нәрсә булганын. Шуңа күрә менә бу шушы Хәйретдин агай белән бергә каланчада сакта тора, алкаш, эшләми, ялкау, җәмгыятьнең артка калган шәхесе инде. Шулай бер фотомны куйган идем шелтәргә инде. Абу Фәнис тагы сездә шушындый ямьсез образларны уйнаталармы дип. Хөрмәтле тамашачылар, ямьсез образ булса да, аның бер тирән фикере бар. Чөнки нәкъ менә Раул белән минем белән булган сәхнәдә кульминация була. Әсәр бөтенләй башкача якка китә башлый. Һәм геройлар да башкача сөйләшә башлыйлар. Ә менә нинди кульминация икәнен, нинди фикер булганын сез әлбәттә инде минем белән сәхнәдә күрә алачаксыз. Барып карарга кирәк. Тагын кемнәрне без күрәчәкбез шушы спектакль? Әйдәгез санап кына үтик әле. Ой, анда беләсезме, Гөлназ, безнең театрыбыз ниһаять Алмаз, Эльвир һәм Айгөл исемле яшь кызларны, җегетләрне алдылар бит. Менә аларга шундый шәп рольләр бирелде. Эх, мин әйтәм, яшьлегем булса, рәхәтләнеп менә шундый рольләрне уйнар идем. Алар менә шушы ике гаиләнең балаларын уйныйлар. Алар менә шушы Energizer дибез инде алып баручы спектакльнең төп фигураларының берсе булып торалар. Алар без шушы спектакль белән тамашачыларга яңа исемне ачырбыз дип уйлыйбыз. Инде алда әйтеп киткәнемчә, Агаби белән Ак бабайдан соң кала безнең Фирая Акбарова, Фәрида Сафина белән булган сәхнә бөтенләй үзенә күрә. Мин аны караган сайын репетициядә махсус шушы сәхнәне көләргә дип төшеп утырам, чөнки әйтергә кирәк, бу әле комедиядә, анда кызыклы, көлкеле урыннар бик күп булачак. Һәм Айгөл Абашева дигән кызыбызда менә шушы төп персонажның егетенә кияүгә чыгарга әзерләү сәхнәсе. Шулай ук инде анда безнең Илтизар Мөхәммәтгалиев бит инде сценарий буларак та язды инде, ул үзе дә шушы Раул белән ике составта уйныйлар. Аннан соң безнең анда уйныйлар ике гаилә, иң мөһиме Рамил Тохватуллин белән Илсияр Тохватуллинның сәхнәдә. Тохватуллинның бу сезонда премьерада зур роле, әйе. Һәм икенче гаиләдә Минвали Габдуллин белән Гүзәл Шакирова. Менә шушы ике гаилә арасындагы кискен ярыш. Миңа калса, мин үземә бик кызык. Мин репетициядән булай бик күптән тәм табып эшләгәнем юк, рәхәтләнеп чыгып утырам. Ахырым спектакльнең ахырында гына чыгасы булгач, көлә-көлә карыйм һәм тамашачылар бер дә моңа нитмәсләр дип уйлыйм. Килгәннәрне үкенмәсләр дип уйлыйм. Без дә барып рәхәтләнеп карап кайтырбыз. Инде хәзер шунда да бүгенә күрәс килә башлады. Бик зур рәхмәт. Исә сау башкарасың, Фәнис. Рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Хөрмәтле тамашачылар, без әлбәттә моның белән генә сезоныбызның премьералары бетми. Әле киләсе елга без сезгә Зөлфәт Хәкимнең килә ява спектаклен кире кайтарабыз. Инде аңга да билетлар сатыла башлаган. Шуңа күрә без әле сезнең белән кабат сәхнәләрдә һәм телеэкраннар аша очрашырбыз дигән изге теләктә калам. Сау булыгыз. Шулай була күрсен. Рәхмәт. Студиябызда кунакта Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты, Татарстанның атказанган артисты Фәнис Чиханшай. Аның белән сау булашабыз, тапшырабыз. Җыр белән дәвам